Оставить войну по максимуму за порогом и уже влиться, так скажем, в обычное общество, максимально стараться жить. Яршалыдан Тимур Нусратов 12 ел контракт буенча хезмәт иткән. СВОдан яраланып кайта, хәзер отставкада. Хәрби бәрелешләрдә булучылар иҗтимагый оешмасында тора. То, что государство нам выделяет, вот эти инструменты, это все работает. Но Дәүләт билгеләгән ярдәм чаралары алар барысы да бар, ләкин кай вакыт каршылыкка очрыйсың. Менә минем иптәшемнең бөтен документларында ул хәрби яра алган дип язылган. Соңгы госпитальдә авыру буларак күрсәтелгән, яралы дип түгел. Билгеле, ул кайбер ташламаларсыз кала. Һәркем үзенең хокукын яклап, кабат-кабат йөрмәскә дә мөмкин. Бер тапкыр бирелә торган ай сайын күчерелүче суммалар коммуналь хезмәтләрне түләүгә ташлама, балаларга пособиеләр, медицина ярдәме. Бүген нинди төр ярдәм бар, министрлык вәкилләре хисап тотты. Фәрит Мөхәммәтшин залдагыларга язып барырга куша. Не стесняйтесь, вот эти меры, их очень много по разным направлениям. Зафиксировать и донести до людей. Вот я вот эту последнюю встречу, ко мне подходили жены погибших участников войны. Помогите, вот это. Я говорю, так это предусмотрено вот в этом постановлении Кабинета министров, вот в этой программе, вот это. Плохо работаем. Не доносим до людей эти возможности. Записывайте, не стесняйтесь, мы вас всех направим туда, по закрепленным районам. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен һәм аларның гаиләләренә республикада тагын нинди ярдәм чаралары кирәк? Рөстәм Миңнеханов хәрбиләргә өйгә кайткач социаль, психологик ярдәм күрсәтү, эшкә урнаштыру буенча аерым программа булдырырга йөкләмә биргән. Хәзердә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратына СВОда катнашучылар төрле үтенеч белән килә. Госпитальләрдә булып, аларның аннары ничек менә бу реабилитация үткәрергә, аннары отпусклар буенча, чөнки кайсы менә ярты ел үтте, отпуска җибәрмиләр. Шул сораулар була. Һәм кайсы сораулар бу гаиләләр турында. Бу айдан Россиядә махсус хәрби операциядә катнашучыларның 10 миллион сумга кадәр кредит бурычын сызып ату турында карар гамәлгә керде. Хәзер Дәүләт Советында җирне бушлай бирү мәсьәләсе буенча закон проекты әзерләнә. Я внес в Государственный совет закон о предоставлении участникам специальной военной операции. СВОда катнашып герой исем алучы яки орден алучыларга яки хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булганнарның гаиләсенә бушлай җир участоклары бирү турында тәкъдим керткән идем. Хәзер канун проекты комитетта карала. Сәламәтлек саклау министрлыгының да үз тәкъдиме бар. Отмечается, что до 75% участников СВО в той или иной СВОда степени. катнашканнарның 75% начар эште. Хәрбиләр күпләп кайта башлагач, әлеге мәсьәлә көн кадагына чыгачак. Хәзер үк ярдәм чараларын әзерләргә кирәк. Ишетү сәләте нинди булуын ачыклап, ташлама нигезендә колак аппаратлары белән тәэмин итәргә кирәк булуы бар. Хәзер нинди чаралар бар, барысын бергә туплап белешмә әзерләячәкләр. Шәһәрдәме, авылдамы, кайда яшәвенә карамастан, һәркем аларны белергә тиеш. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.